Мыннан Иракта, ортта, кайдадыр 90-нчы еллар башында татар яшьләре Ласковый май, Мираж кебек группалар тыңлап яшәгәндә, Айдар, Фәнис, Рәшит исемле егетләрнең башына бер шәп фикер килә. Әлеге фикер тиз арада ныгып, 1992 елның язында Биектау районы Кыркачык авылында дөньяга Айфара төркеме туа. Солистлар Айдар Гыймадиев һәм Айрат Даутов башкаруындагы Ак кайын, Синең туй, Күрше кызы кебек җырлар Айфара төркемен тиз арада бик популяр төркем итеп таныта. Шул ук 1992 елда Кунак кыз исемле альбомда дөнья күрә. Һәм Уникста беренче концерт куела. 1994 ел Дебяздан туп тибеп иру гадәтен ташлап Айфарага Алмаз Шарифуллин килеп кушыла. 1995 ел тормыш җайлап кына яңалыкка атлый, инде Сергач, Пермь якларында гастрольләрдә йөреп кайткан Айфара икенче Төш исемле альбомын чыгара. 1996-98 елларда Айфара иҗади торгынлыкта. Тик бу табигый процесс Казанга күчү белән бәйле була. 2001 елның җәй ахыры тетрәндергеч вакыйга фаҗигали төстә Айрат Даутов һәлак була. Бираздан Айдар Гыймадиев та төркемнән китә. 2002 елда таралырга торган төркемне Алмаз Шарифуллин җитәкли башлый. Айфарага Алмаз Мөхәммәтҗанов, Нариман Яруллин, Денис Палачевлар килә. 2003 елдан яңа иҗади юнәлешкә омтылучы егетләр Казанда аншлаг концертлары бирәләр. Яңадан туган Ак кайын елның иң яхшы җыры дип таныла. 2003 елда Ак кайын, 2005 Сиңа исемле альбомнар дөнья күрә. Татар җыры 2005 конкурсында Soul клибы иң югары бәя ала. 2007 елның татар җырында 2 номинация буенча барысыннарын үзенеке иткән Айфара төркеме бүген дә туктаусыз эзләнүдә иҗатта. Спит Иңли, Тулай Торак, Бәйрәм, татар егетләре Шүрәле, Саубул, Әй Кояш, Егет тәкъдиме, Кирәгең юк, Мин гаепле кебек тормышчан актуаль җырлар белән күңелләрне яулаган Айфара һаман да җыр-моң диңгезендә үз кыйбласына йөзә. Хәер, мең ишеткәнче бер күрү яхшырак. 15 ел иҗади тарихы булган Айфара бүген сезнең каршыда. Genişke bulasın vermedin, soңгы күнгә кадәр көтәм дидең, ник дөресен әйтеп бирмәдең. Нигә инде шулай шаярдың син, ник дөресен элек әйтмәдең, барысын да кисәк җимәдең дә. Yürekten vardır gitmedin. Neler buldu eyçi güzelim, adaştırmaz yine gözlerin. Yaran bittiğine gelmedin, nişlerge sığyana yüreğin. Neler buldu eyçi güzelim, adaştırmaz yine gözlerin. Yaran bittiğine gelmedin, nişlerge sığyana yüreğin. Vakit ötken sayın sen güçlere, yüreğimni yollayıp barasın.
Söylem ele senin bilen Uçraşunun alda yanması Niler buldu ayçı güzelin Adaştırma senin gözlerin Yarabbim bitine giyilmedi Nişlerge sıyana yüreği Niler buldu ayçı güzelin Adaştırma senin gözlerin Yarabbim bitine giyilmedi